ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير منزلين. Ey Rabbim, üzüңнің ризалығына рахметіңді үміт етіп, қылған изгі күнлерімізде ғибадат ғамәлләребезне киң рахметің белән кабуллардан әйлә. Әҗр вә савапларына ирештіріп, ошбу дөньяның да, ахирет дөньясының да бәхет вә сәгадәтенә ирешүләребезне насиплардан кыл. Гаиләләргә Раббым Аллаһ тынычлык биреп, илебезгә, милләтебезгә Раббым Аллаһ дәвамчы буыннар калдырырга үзең мөмкинлек бир. Төрле авырлыклардан да, хәсрәт кайгылардан да Раббым Аллаһ имин кылсаң диде. Раббана атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасанatan ва қина ғазабан нар. Бирахматика я архамар рахимин. Амин. Аллаһ Тәала